Күрешке қошылды. Мәғлім болғанша бұйылдан Татарстанда муниципаль бәйрәмнәрнең мәдәниет көннәрен үткәрү традициясы яңартылды. Шүпрәле районы Қозан халқына нинди мәдәни тамаша әзерләп килгәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Исәнмесез. Здравствуйте. Саулык сунадып, әнә шулай сәламләп бүген Шүпрәле районы үзенең мәдәниет көннәрен башлап җибәрә. Шүпрәле районы бер көнгә Казанга күченгән диярсең. 6 автобус белән 300-гә якын кеше Шүпрәленең мәдәни баш кала булуын исбат итәргә җыена. Сүздә түгел, гамәлдә. Сөмбеле ансамбле чыгышыннан Московский мәдәният үзәге бер мәлгә Мәскәүскийгә әйләнде. Бүген Шүпрәле көнендә шуңа зур концерт белән килдек. Казан тамашачыларына менә аларның күңелләрен яулап, бүген аларны яхшы гына ял иттеребез дип ышанабыз. Шулык максат белән килгән Шүпрәле сәнгать мәктәбе укытучысы Ольга Ефимова укучылары да чыгыш ясарга әзерләнә. Biz folklor alып килдек bu бәйрәмгә һәм biz ул фольклорны бик зат өйрәндек. Ул фольклор Күгәр бабай үләне дип атала. Шүпрәле районы шуннан да үзенең фольклор коллективлары белән мактанала. Менә минем янында Калинушка дигән фольклор ансамбле. Алар берсеннән берсе матур, кайсына мөрәҗәгать итәргә дә белмим. Менә үзегезнең коллектив белән таныштырыгыз әле. Да, добро пожаловать на нашем празднике. Без рус халык вокал ансамбле Калинушка исемле. Оешуыбызга 30 елдан артып китте. Бездән башка Шүпрәледә бер концертта үтми. Один праздник, конечно, без нас не проходит. Шүпрәле күп милләтле район. Районда 52 авыл җирлегенең 22-сендә чуаш халкы вәкилләре яши. Без әлеге бәйрәмдә үзебезнең чуаш мәдәниятен күрсәтәбез. Шүпрәле районын яратабыз, аның белән горурланабыз. Ансамбльләрен Шүпрәл дип атаулары юкка түгел. Шүпрәл Шүпрәле дигән аңлата, ә Шүпрәле тарихы кыскача театральләштерелгән тамаша аша аңлатылды. Шүпрәле мәдәнияте көненә бәя бирергә килүчеләрне генә түгел, һәр вакыт әнә шулай зурлап, ипи-тоз, якты йөз белән каршы ала кунакларны шүпрәлеләр. Безнең бик күп талантларыбыз, фольклор ягыннан да бик көчле, йыр ягыннан да традициялар, обрядларны бик матур иттереп, саклап барып аны үсеп бара торган яшь буынга тапшырабыз. Мактанырлыклары да бар. Узган елгы күрсәткечләр буенча Шүпрәле районы мәдәният юнәлешендә беренче урында. Бик дулкынланам, чөнки барыбер ул Шүпрәле йөрәкнең түрендә, ул туган җир. Аңа һәр вакыт кайтасы килә, кайтмасаң да игътибар үзәгендә тотасың. Анда булган вакыйгаларны карап барасың килә. Чөнки туган җир нинди сулышта яшәсә, аннан чыккан кешеләр дә шундый сулышта яшиләр. Әгәр дә Шүпрәледә әйбәт булса, без дә монда рәхәт яшибез. Шуңа күрә Шүпрәлене яратабыз. Шүпрәле халкы Казанда күп һәм алар һәрберсе тырышып эшләп республикабызның тормышына үзләреннән зур өлеш кертәләр. Яшәсен Шүпрәле! Зур өлеш кертүләрен конкурс шартлары буенча жюри әгъзалары да бәяләде. Шүпрәле районы уңганнары җитештергән җиләк-җимеш, сөт, ит ризыклары, бал, барысы да бар. Безнекеләр эшли белә ди Шүпрәле бәйрәменә килүчеләр. Бу бәйрәм көтелмәгәндәрәк булды. Миңа бүген сыңгана әйттеләр, очрашу була дип. Мин шатлана, үземнең якташларымны күрергә дип, шушы очрашуга килдем. Бик зур тәэсир калдырды бу очрашу. Мин үземнең туган районыма кайтып килгән кебек булдым, авылга кайткан кебек булдым. Дизайн юнәлешендә эшлим, шуңа күрә күп проектлар бергә эшлибез без Шүпрәле районы белән. Бүген килмичә булмадык, тормыш иптәшем белән килдек. Үзебезнең район өчен бик шатланабыз. Шүпрәлеләр шатлыгын уртаклашучылар арасында хәтта Төркиядән килүчеләр дә бар. Тургай бәй очраклы туры килсә дә бик шаткан. Çok farklı bir ortam, çok güzel. Gajayip beyramga yo'liqdik. Anlamınca birdə türlü milletler üst medeniyetler bilen tanıştıra. Gırıf gadetler bik görkem. Kardeş halkka rahmet eytəbiz. Tatar halkına da teşekkür ediyoruz bu arada. Рәхмәтле кунакларны һәм якташларны шаккаттырасы чараларның әле башыгына булган икән. Бик зур гына күргәзмә алып килдек. Бу күргәзмәдән дә безнең районыбызда яшәгән халыкның гырыф гадәтләре, йолалары, менә аларның милли киемнәр, милли ризык чагыла. Һәм монда әле оннан тыш тагын 200-дән артык сәхнә осталары да безнең белән килде.
Һәр чирның мәдәнияте үзеннән соң киләсе буыннарга эз калдыра. Халык сәнгатының бүтін түрләре дә, бүтін байлыгы белән күрсәтелгән бит монда. Үзләренең төбәктә булган материалларны кулланып. Монда без күрәбез сезнең белән талдан үрүне дә. Без монда күрдек сезнең белән шулай ук металлдан эшкәрткән әйберләрне дә. Без агачтан эшкәрткән ниһаять мин инде һәрбер безнең конкурста игътибар итә торган шушы үзебезнең тәрәзә өлгеләрен дә күрдек. Төрле агачлардан. Аннан хатын-кыз куллары белән эшләнгән монда бигрәк тә курчакларны матур итеп бизәгәннәр. Аларның киемнәре тегелгән курчакларын да күрдек. Чүпрәк-чапрактан ясалганын да күрдек. Шулай ук аларның сәйләннәрдән дә бизәкләнгәнен дә күрдек. Һәм иң мөһиме, һәрбер монда рус халкы да, чуаш халкы да, татар халкы да үзләренең үзенчәлекләрен матур итеп күрсәтә алдылар. Күргәзмәнең йөзек кашы буларак жюри әгъзалары каен тузыннан ясалган әйберләрне билгеләп үтте. Чүпрәле мәдәният көне үзешчән сәнгать әһелләренең концерты белән дәвам итте. Икмәк булса, җыры да була. Күптәнге, еш кабатлана торган әйтем булса да, ул бүген дә үзенең актуальлеген югалтмый. Бик каты шатланып килдек бүген. Быел монда бүгенге бәйрәмгә, чөнки быел елны безнең район цилым республика алдында зур күрсәткечләр белән бетерә. Бертекләрдән буенча без республикада 2нче урында барабыз. Менә бу зур вакыйга бүген шатланып килдек. Бөтен районның иң яхшы хезмәт алдыгылары телефонда. Исәнлек, саулык телим, киләчәктә җырашырга насип булсын. С праздником! Мейданнан сезне рахмат. Матур итеп җыелып килгәнегез өчен. Чүпрәле гербының мәгънәсе дә үзенчәлекле. Милли бизәкләр төшерелгән Сөлге район халкының республика мәдәниятенә, фән, сәнгать һәм әдәбиятына зур өлеш кертүен сурәтли. Шөкер, безнең гореф-гадәтләр тарихта гына калмаган. Әнә бит чүпрәлеләр ничек күркәм итеп үткәннәрне бүгенге белән тоташтыра белә. Рәт-рәт тыгызлап тукылган җепләр күп милләтле чүпрәле халкының дуслыгын, үзара татулыгын чагылдыра. Мөршидә Җиһан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.